Павлова десертлары бик матур һәм затлы булып күренә. Катлаулы булып тоелса да, аны ясау бик җиңел. Хәзер барысын да аңлатам. Беренче чиратта бизе нигезләрен ясарга кирәк булачак. Рецептын видео астында текстта язып калдырачакмын. Бизеуне җаныгыз теләгәнчә эшли аласыз. Эченә варенье, курт, крем, җиләк-җимеш салып калдырырга була. Бу очракта мин заварной крем салдым һәм өстенә җиләкләр өстәдем. Творожный кремны май һәм шикәр оны белән бутап, крем ясадым һәм эшебезне төгәлләп, Павлова пирожныйларын бизәп куйдым. Әлбәттә, барысы да сезнең фантазиядан тора. Дөрес рецептта Павлова пирожныйларының эче юеш булып калырга тиеш. Әмма без пешеп беткәнен яратабыз, шуңа күрә духовкада озаграк тоттым. Рецептны югалтмас өчен видеоны үзегезгә саклап куярга онытмагыз.